Татарстанда тұрып, татар мектебі болмау бізді бизарный айтуға керек. Татарлар, руслар, чувашлар, һәм башка милләтләр яшәгәнгә күрә татарчага укыту, татар мәктәпләре ачу, әлбәттә проблема генә. Районда татар мәктәбен ачу мәсьәләсе моннан берничә ел элек күтәрелгән иде. Иң элек милли мәктәп статусына шәһәрнең 9-нчы мәктәбе тәкъдим ителде. Бүгенге көндә шәһәрнең 8-нче мәктәбен үзгәртеп, сыйфатлы ремонт ясап, бирегә татар телле сәләтле балаларны җыеп укыту идеясе яшәп килә. Булай барып чыкмаса, район җитәкчелеге яңа мәктәп, чиста татар мәктәбе төзүне дә күздә тота. Сәләтле балаларны сайлап алып, аларга төпле иттереп татар телен өйрәнү һәм анда инглиз телен, француз телен, безнең француз теле укытучылары бар. Шушы максатны куйсак, билгеле анда балалар киләчәк. Сер түгел, дәүләт телләренең икесе дә бер үк дәрәҗәгә куелган дисәк тә, райондашларыбыз, аеруча яшьләр, үз ана телләрендә, шәхсән татар телендә сөйләшергә яратмый, әллә ояла. Без моны үз эшебездә дә сизәбез. Интервью алганда яки сораштырулар үткәргәндә татар телендә сөйләшүчене таба алмыйча аптырыйбыз. Татар милләтеннән булган гаиләләрдә дә аралашу теле рус теле. Шуңа да район мәгариф бүлеге киләчәктә бу эшне һәр балалар бакчасында татар төркемнәре булдыру белән җайга салмакчы. Укыту планнары негезендә дә шулай каралган. Мәсәлән, 5-нче сыйныфтан башлап безнең татар теленә бер дәрес, рус теленә бер дәрес өстәмә истибез дигән үзебезнең вариатив өлештән мәктәп укыту программаларында мәктәп өлешеннән без инде татар теленә дә өстәргә тиеш булабыз. Шуңа күрә безнең фикеребезчә һәм ул дөрестән дә шулай инде безнең мәктәпләрдә, районыбыз мәктәпләрендә татар теленә дә һәм рус теленә өйрәнүгә дә бер тигез сәгатьләр бирелгән һәм бер тигез игътибар ителә. Татарстан Республикасында телләрне саклау һәм үстерү буенча дәүләт программасы ул татар һәм рус теленә генә кагылмый. Җөмһүриятебездә яшәүче һәр милләткә үз телен саклап калу аркылы мәдәниятен, гореф-гадәтләрен дә яшәтү мөмкинлеге бирә. Монысы программаның зур өстенлеге. Ә менә районыбызда татар мәктәбе булырмы? Монысын вакыт күрсәтер.